Обана, 84-ші лицей. Дуслар, ауылларның клубларында бүтінай бірді искіше. Шуның үшін председатель клубны ашушыны шәһәргә клуб яңалыклары артыннан жибәргән. Қарап кетик. Қойда йөриләрсең инде булар, қойда. О, киләләр, киләләр. Так, нинди яңалыклар анда, әйдәгез. Менә белдек, әйме бүтән әйберне белдек. Менә хәзер безнең клубка Эй! Кыскасы безнең клубны яңартырга кирәк хәзер. О, яңартырга. Сәгатьне. Без инде клубларда йөрдек, әйме. Нинди генә клублар күрмәк. Әйтен исемнәре бар. Баты! О, баты! Ансалатны әле. Опера! Ого. Гараж! Гаражда бар. Гараж! Гаражда да бийләр менә. Анда бүтән җирдә бийләр. Исамыйсыңгы. Таганка. Әй, шундый инада кирәк. Хәмдә без клубны ачабыз бит, әйме. Хәзер біз клуб ачышылар түгел. Эшләп. Хәзер менә Артур Орт директор. Мин Орт директор. Мин Ол директор. Тукта. Нигә ул Орт директор да син Ол директорсың? Ну, ул бит клубны Орттан аша, мин Олдан. Шулмай менә ул. Biz klubda kirdik, әйме, аланы белеке генә бүлмәсе бар, әйме. Безнең котельныйда кебек. Төтен чыгып утыра. Ха, без котельный димибез, әйме. Кальянный диябез. Бар бит әле бездә теге Жюлер Шамил, әйме, 30 токта белә утыра. Менә ул шәһәрдә хипстер. Мен хипстер. Ха, безнең клубта, әйме, тегендей мондай кешеләр генә булмыйча. Нинди? Вход, әйме. 350 сум булачак. Шаяртып кына утырыгыз. Шамдылар. Хәмнә, нигә белесезме, нигә безнең клубта шулай күңелсез? Нигә? Чөнки бездә бер төрле музыкалар гына уйный. Менә без сезгә өр-яңа җырлар алып килдек. Әйдәгез тыңлыйбыз. Беренчесе, әйдә. Santa Lucia. Так, туктагыз әле. Нинди җыр бу? Бар бит Санта Клаус. Бу шуның хатыны Санта Луция. Менә шуты Луция Куршалдан. Аңладым. Хәмнә икенче җырайма? Әйдә тыңлыйбыз. Нишләп шулай биетә бу? Без үзебез шок 2 көн шулай булдык. Кил. Берәй әйтәм. Берәй таптык бит, берәй. Нәрсә ул? Фатима Таяба бит клубны, әйме. Потом biz клуб нигә китәбез? Көтүгә китәбез, әйме. Аның исеме бар икән бит. Нәрсә? Автопати! Автопати! Киттекме автопатига? Автопати! Нәрсә без бу номер белән әйтәсебез килде. Дуслар, сыерларыгызны автопатига вакытында җибәрегез.